Hayırlı kеш, эфирде яңалыклар, студияда мен Рима Авзалова. Бүгінгі шығарылышта. Мүслимім, син бәллүр бишігім. Туған яғыбызға жырлаушы Шамсия Жихангированың ижад кешесі өтті. Язның бірінші белгілерін көрерге Мүслимге келегіз. Үзе құрамларда ағаш кеселер, теплицада үсінтілер шешек ата. Нәуруз мүбәрәк бад, Түрки халықларының милли бейрәмен балалар үзетті. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак язга чыктык. Бу һәр кайда үзен сиздерә. Яшелләндерү һәм төзекләндерү предприятиесына яз иртәрәк килде. Теплица участогында бу көннәрдә пикировка бара. Үсентеләрнең кайберләре чәчәккә дә берләнә. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Оешма ишегалындагы теплицаларда 85 мең төпкә якын сальвия, петуния, бархатца, синерария һәм башка бик күп гөлләр, чәчәкләр утыртылды. Әле тышта кар да эремәгән, ә теплицага килеп керү белән күңеленә җылылык биләп ала. Яшеллек, чәчәкләр күзләрне иркәли. Быел инде алдагы елдан аермалар буларак ящиклар һәм кашполар эләчәкбез урамга. Без шуңа асылны үсә торганнарны әзерлибез күбрәк күләмдә. Һәм күп еллыкларны шулай ук безнең чәчү бара. Чәчү түгел инде күчереп утырту. Дельфиниум, менә котовникны. Теплицаларда эш иртә яздан башланды. Кызлар чәчкәләрнең телен белеп эшләмәсә, Мөслимебез шулай матурлыктан нур чәчеп утырыр идемени. Теплицаларда мишләр утын белән ягып җылытыла. Бу эшләрне Илназ Бахауов, Марат Фәрдиев, Илфак Фәттахов башкара. Утынны да егетләр үзләре әзерлиләр. Менә безнең эш вакыты иртә яздан башланып китте инде. Һәр елдагыча чәчәкләрне башта ящикларга орлыклардан сибеп үстердек. Безнең инде тишелү 100% бара. Мөслим урамнарын быел да берсеннән-берсе матур чәчәкләр, асылмалы кашпогөлләр бизәячәк. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Язның тагын бер билгесе үзе урамнарда агачларны формалаштыру башланды. Бу эшне яшелләндерү һәм төзекләндерү предприятиесе башкара. Районның төзекләндерү һәм яшелләндерү предприятиесе эшчеләрен бу көннәрдә Мөслим урамнарында еш күрәбез. Оешма хезмәткәрләре агачларны косметик кисү белән мәшгуль. КамАЗ манипулятор ярдәмендә бу эшләрне Радик Филиппов һәм Рөстәм Җәлилов башкара. Мөслим урамнарында агачларны кисеп формалаштыру эше бара. Без аны ботакларны җыеп тутырабыз. 4-5 кеше эшлибез. Елдагын башкаралар бу эшне. Җәй көне агачлар матур булсын өчен. Менә шулай ел сайын агачларны формалаштырып кисәбез без. Аларны ни өчен кисәбез без? Аларны алма формасында кисергә куштылар безгә матурлап. Теге ямсыз булып тормас өчен алар яфрак аткачтан, яфрак яргач, алар матур булып торалар. Бер формада булалар алар бөтенесе дә. Агачларны формалаштырып кисүдән тыш егет кызлар вак-куакларны да матурлыйлар. Яз башында агач һәм куакларның ябалдашларын формалаштыруга җирлегебездә зур игътибар бирелүе дә юкка түгел. Бу беренче чиратта куркынычсызлыкны тәэмин итү максатында эшләнә. Йорт яисә электр линиясына якын урнашкан агачлар кеше гомерләренә куркыныч тудырырга тиеш түгелләр. Бу эш алга таба да дәвам итәчәк. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Гражданнарның иминлеге мәсьәләсе һәр вакыт актуаль. Янгын күзәтчелеге бүлеге оешма предприятиеларда тикшерүләр үткәрә. Бу янгыннарны кисәтү булдырмау максатыннан эшләнә. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. Янгын куркынычсызлыгын тәэмин итү максатында районның оешма предприятиеларында тикшерүләр бара. Узган атнада мәктәп директорлары һәм балалар бакчалары мөдирләре белән янгын куркынычсызлыгы буенча дәресләр үтте. Район үзәк хастаханәсендә планлы тикшерү вакытында медицина хезмәткәрләре янгынга каршы инструктаж, эвакуация планы белән таныштылар. Тикшеру вакытында особо внимание үткәреләчәк автомат янгын сигнализациясының барлыгы һәм аның эшләве, система оповещения, пути эвакуации, противопожарное водоснабжение и электрохозяйство. Бу көннәрдә район хастаханәсендә төзекләндерү эшләре бара. Ремонт барышында автомат янгын сигнализациясе ремонтланачак. Обучение сотрудников противопожарной безопасности, чтобы сотрудники вовремя могли оказать первую помощь и эвакуацию больных. Бүлек хезмәткәрләре райондашларыбызга автоном янгын хәбәр итү җайланмаларын алырга һәм йортларга урнаштырырга тәкъдим итә. Бу җайланмалар кешеләрнең иминлеге сагында торачак. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.
Мәдәният. Узган чупгада якташыбыз Шагыйрә Шәмсия Җиһангированың иҗат кичәсе үтте. Кичә Шагыйрәгә 70 яшь тулу уңаеннан оештырылды. Шәмсия Җиһангированың иҗат кичәсен Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Миргариф Ханнанов ачты. Шәмсия шигыренә Софиян Ибраһимов иҗат иткән җыр Мөслимнең гимнына әйләнде. Беренче булып тәбрикләү сүзләрендә район башлыгы Рамил Муллин җиткерде. Алла Тәгалә сезгә киләчәк тормышыгызны иминлеге белән бирсен иде, иҗат җимеше саемасын иде. Без инде киләчәктә дә сезнең иҗат җимешләрегезне күреп, шатланып, әлбәттә үзебезнең балаларыбызга аны җиткереп, үзебез аның белән хисләнеп, матур итимезгә барыбызга да яшәргә насыйп булсын. Якташыбызны Татарстан язучылар берлеге рәисе Рукаил Зайдулла җитәкчелегендә бер төркем язучылар тәбрикләде. Татарстан язучылар берлегенең Әлмәт бүлеге делегациясе да теләкләрен җиткерде. Шәмсия ханымның иҗат кичәсе Мөслимдә шулкадәр матур үтте, якты үтте, җылы үтте. Әлбәттә, аның иҗатыма лаек. Мин үзем дөресен әйткәндә туган ягымнан ваз кичә торган кеше түгел, ләкин беренче тапкыр үземнең Мөслимдә тумавыма үкенеч хисе кичердем. Без аны белән туганнар. Туганнар, җиннәребез бер туган. Хисләр ягыннан, уйлар ягыннан, дөньяга караш ягыннан. Әле менә шушында килер алдыннан мин WhatsApp-тан кәгазьгә төшердем язышканны. Без аның белән бер языша башласак, шигъри рәвештә язышабыз. Чарада Бөтен дөнья татар конгрессының башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илгиз Халиков та катнашты. Илгиз Халиков якташыбызга Бөтен дөнья татар конгрессы халыкара берлегенең татар милләтенә күрсәткән олуг хезмәтләре өчен медален тапшырды. Шәмсия апа, менә дөрес әйтелде, ул һәрвакыт безнең татар халкыбызның, милләтебезнең сагында торды, тел сагында, мәдәният сагында. Аның бөтен эшчәнлеге, аның бөтен хезмәте милләт өчен. Кайда гына эшләсә дә, китап нәшриятендә, радиода, ул һәрвакыт татарлар белән бергә булды. Ул һәрвакыт татарларны алга үтте, төртте, җыйды. Шагыйрәне якташлары, иске Карамалы һәм Байык авыл җирлекләреннән килгән делегациялар, туганнары котлады. Шәмсия ханымның Болгар радиосындагы хезмәттәшләре тәбрикләүләрен экраннар аша яңгыратты. Кичәдә Шәмсия ханымның шигырьләре, аның шигырьләренә иҗат ителгән җырлар яңгырады. Район үзешчәннәре белән бергә Шәмсия Җиһангированың әсәрләрен Галиәскәр Камал исемендәге театр артисты Ришат Әхмәдуллин, Татарстанның атказанган артисты Габидулла Хөрмәтуллин һәм яшь җырчы Гөлҗихан да башкарды. Гөлҗихан Шәмсия апаның кызы Гөлназ Җиһангированың сәхнә тәхәллүсе. Мин үземне Мөслим кызы дип хис итәм, чөнки мин менә шушы җирдә ялан тәпи йөреп, чишмә суларын ичеп, минем газиз дәванем пешергән ипиләрне ашап, аудашларым белән аралашып үскән кыз. Һәм үземнең Мөслим кызы булуым белән шиксез горурланам. Менә бүгенге кичә ничек матур узды. Кешеләр теге пандемия дигәнгә дә карамастан, озын юллар димичә, бик ераклардан килгәннәр әнине яратып, хөрмәт итеп. Шәмсия апаны инде аны татар мөхитендә белмәгән кеше юктыр. Аны теге безнең Татарстанда гына түгел, җир шарында беләләр. Шуңа күрә Шәмсия апа ул безнең үз көче белән шундый гүрләргә менеп җиткән кеше. Һәм инде яшь поколениегә ул үрнәк булып тора. Кичәдә кызы Гөлназ белән бергә Шәмсия апа үзе дә җырлады. Казаннан кайткан якташларыбыз Рәис һәм Расих Шәйхелисламовлар, Рәшит һәм Филим Вилдановлар да котлауларын җиткерде. Алар Шәмсия апаның шагыйрә, җырчы булудан тыш уңган хуҗабикә, аш-су устасы һәм гаҗәеп бакчаучы булуын да билгеләп үтте. Без бүген Шәмсия Җиһангированың юбилеена багышланган үзебезнең күргәзмәбезне тәкъдим итәбез. Шәмсия апаның йортыннан алынган сәгать, аның туган йортыннан алынган сәгать, аның карават япмасы, безгә буларны инде Байык урта мәктәбе тәкъдим итте бу экспонатларны. Шәмсия апа үзенең искитмәле, матур пөхтә тегелгән күлмәкләрен тәкъдим итте. Аның эш күлмәге, аларның инде Шәмсия апа үз кулыннан теккән. Мәдәният йорты фойесында Шәмсия апаның шәхси әйберләреннән күргәзмә эшләде. Биредә шагыйрәнең киемнәре, аның өчен кадерле ядкарлар куелган иде. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.
Шәмсия Җиһангированың иҗат кичәсенә килгән язучылар башка чараларда да катнашты. Алар белем һәм тәрбия бирү учреждениеларында, Җәмигъ мәчетендә, Кыяшлы Акыял зонасында, үзә хастаханәдә булдылар, музейларны карадылар. Район үзәк китапханәсендә узган очрашуда татар әдәбиятының һәм татар теленең бүгенге язмышы турында фикер алышу булды. Тулырак Әлфинур Ногманова. Районда бу уку елында старт алган Аулак и проекты кысаларында узды әлеге очрашу. Чарага татар теле һәм әдәбияты укытучылары, китапханәчеләр дә чакырылган иде. Ә кунаклар иң элек Мөслимнән алган тәэсирләре белән уртаклашты. Мөслим бөтенләй үзгәргән. Ниндидер бер төзек шәһәр сымак күзгә күренеп шәһәрләште. Мөслимдә бик матур төзелешләр бара, гаҗәп үзгәрешләр. Бу инде сезнең җитәкчедән тора дип уйлыйм мин. Язучылар барыннан да элек Мөслимдә татар рухының, татар теленең саклануына игътибар иткән. Чөнки ана теле язмышы һәм милләтнең киләчәге каләм ияләрендә бердәй борчый. Мәктәпләрдә татар теле һәм әдәбияты дәресләре кимү, балаларыбызда үз ана телләренә мәхәббәт сүрелү, әдәбиятыбызның киләчәге турында уйланырга мәҗбүр итә. Мәктәпләрдә нәрсә күренә? Балалар әлеге телне онытып бетермәгәннәр дип санадым мин. Бөтенләй татар дөньясына караган бик күп чаралар күренә. Һәм бу мәсьәләдә Мөслим шактый алда бара дип саныйм мин. Бирешми, үзебезнең бу афәткә каршы бирешми инде. Мөслимдә татар рухы бар. Татарның теге борынгыдан килгән гореф-гадәтләре күзгә күренеп тора бит инде. Ул балаларның сөйләшүләрен ишетеп, әлбәттә күңелдә өмет уяна. Без үлә торган халык түгел. Әдипләрне әдәби майданга яшьләрнең аз килүе дә борчый. Нәкъ менә халкы алдында җаваплылык хисе тойган, йөрәгендә татар ялкыны дөрләгән яшьләр әдәбиятта буыннар чылбырының ныклыгын тәэмин итәчәк диялар. Яшьләр әлбәттә булырга тиеш һәм алар бар да, аларның күбесе кызлар әлбәттә. Егетләр бик сирәк килә, җаваплылык хисе тоеп, йөрәгендә татар ялкыны дөрләгән яшьләрнең әдәбиятка килүенә мин ышанам. Бүген бернинди дә мәгънә салынмаган әдәби әсәрләрнең бер артлы китап булып басылуы да борчый язучыларны. Әсәрләрне фильтр аша үткәрергә кирәк дигән фикердә әдипләр. Балаларla turmuşta birisi bireyversiyle yola da çıkar. Kitap 100 bitlik. Eğer de məğne salıp olmuşsa bizlik tilis soğa tırganıyıq. Tilis soğan sonra şopa kitap çıkara başlasan. Ben sizlerini kuresiz kitapxanaçılar. Nilerde okutucular. Bulay edebiyat bora almay. Ona ezgine filtre aşağı gerek. Район башлыгы Рамил Муллин балага үз ана теленә мәхәббәт гаиләдә, балалар бакчасында һәм алга таба мәктәптә тәрбияләнергә тиеш дип ассызыклады. Милләтебезнең киләчәге бүгенге укытучылар, тәрбиячеләр һәм ата-аналар кулында дип белдерде ул. Яшьләре моны аңларга тиеш. Бүген Татарстанда яшим икән, әгәр дә мин нидер үсеш өмет итәм икән, әгәр дә мин бүген җитәкчелек яисә бизнеста яисә башка җирдә үсешемне өмет итәм икән, әлбәттә мин бу телне белергә тиеш дигән, аның асылда салынырга тиеш күңеленә шушы фикер. Шул булса, алхамдулилlah, минем фикерем шул, ул телдә сакланыр, милләттә сакланыр. Әлфинур Ногманова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Нәрсә ул бәхет? Кешенең тормышына бәйле иң зур канәгатьләнү алган ул вакытта. Бәхет сүзен сүзлекләр шулай тасвирлый. Райондашларыбыз бәхетне ничек күз аллый? Халык фикерен коллегаларыбыз өйрәнде. Кемдер үз бәхетен сәламәт балаларында күрә, икенчеләр өчен ул җаның тартылган эштә. Өченчеләргә мал-мөлкәт дан дәрәҗәдә. Гомумән, бәхет төшенчәсен һәркем үзенчә күз аллый. Бәхет безнең өчен миңа мәсәлән гаилә бәхете, балаларымның исән-имин булуы, анакларымның исән-имин булуы, шул туган тумышларымның дөньябызның тыныч булуы. Минем өчен бәхет, җан тынычлыгы, сәламәтлек. Бәхет балаларың, әти-әниләрең белән бергә. Илдә тынычлык булуы. Эшләгән хезмәтенә эшләгән кадәр акчасын түләсәләр. Менә бәхет. Бәхет минем өчен балаларым исән, оныкларым исән сау. Аллага шөкер, пенсияны вакытында биреп баралар. Җитеп бара. Нашы оныкларымның җанында җигереп җөрүләре. Шушларның рядом булулары, семьяның тигез булуы, илләрнең тыныч булуы, менә безнең өчен бәхет шул. Бәхет ул минем гаиләмнең тулы булуы, балаларымның тормыш иптәшемнең һәрвакыт сәламәт булуы.
Һәм инде үземнең дә сәламәт булу. Гаиләдә күрәм мин бәхетне. Бәхет ул үземнең гаилә, балаларым өчен яшәү. Иртән уянгаштан иң беренче уяну бәхет. Уянгаштан торып баскаштан аякларың, кулларың жүреп китсә бәхет. Кухняда чәй кайнап утырса, ашарга әзерләүче хатының булса бәхет. Чәй эчәргә утыргаштан синең арттан балаларың, әтиң, әниң торып чыгып, синең белән бергә чәй утырсалар, шуннан да улы бәхет дөньяда юк. Әйе, бу дөньяга һәркем бәхетле булыр өчен килә. Бәхет төшенчәсен дә һәркем үзенчә аңлый. Һәр кеше үзенчә бәхетле. Хәтта мин бәхетсез дигәне дә. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Симәк авылыннан Әнүзә һәм Дамир Госмановлар бәхетне тату тигез тормышта күрә. Алар Симәк авылының горурлыгы. Төп йортта яшәүче Ишле Госмановлар гаиләсе турында алдагы сюжетта. Төп йортта кайнана-кайната белән гомер итүче гаиләләр бик сирәк. Булганнары исә күпләргә үрнәк итеп куярлык. Симәк авылында гомер итүче Әнүзә һәм Дамир Госмановлар да нәкъ шундый матур гаиләләрнең берсе. Чәй ясаганда стакан жарылып китте якка. Әнкәйләр элек олы кеше шулай бит инде күңелләренә шым салганнардыр инде. Мин инде алай аны-моны уйламадым. Теге айрылу агачтан икегә әйбәт демәйләр бит. Хәзер барбыр туйда әйбер ваталар бугай. Озак яшәүнең сире тату булып яшәүдә. Октаныш районы Колын авылыннан килен булып төшкән кыз ире белән бергәләп фермада хезмәт куя. Берсе терлек кеше, икенчесе савымчы була. Бәләкәйдән үк әнисен кайгыртып тәрбияләп яшәгән Дамир абый балаларын да игелек кылып яшәргә өйрәткән. Насып яшәләйин дол нигә. Бер яратышына киләдәндер. Акыллы булгандыр. Шуңа сатамындыр мин. Мен бер күрдә ашап калдым инде. Килен кайнана туфрагыннан ярала диләр. Галида моннан 26 ел элек Минзәләнең Рус мөшегесе авылыннан Госмановлар гаиләсенә килен булып төшә. 26 ел биянай биятay белән бергә торабыз. Балаларга әби бабай тәрбиясе кирәк инде ул. Хәзерге яшьләр аерым торгарак ашагалар инде үзләре генә заманасы шулдыр инде хәзер. Госмановлар авылда иң күп мал тотучылар рәтендә дә. Хуҗалыкта бүгенге көндә савым сыерлары, үгезләр, буаз таналар, сарыклар бар. Пай җирләрендә елның мул итеп печән әзерлиләр, үз техникалары да бар. Өйләре янәшәсендә гаҗәеп посадка булуына да игътибар иттек. 200 төп шыршы агачын төрле питомниклардан сатып алып, урманнардан алып кайтып утыртканнар. Бәхетле тормыш сире кайчак дәшми калуда да ул. Иң мөһиме бер-береңә булган ышануда. Тугрылык бу тормышта бик кирәк һәм бик кыйммәт нәрсә. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Мәгариф темасы. Мөслим гимназиясының ата-аналар университеты үтте. Әлеге педагогик коллектив гомуми белем бирү программасының планлаштырылган нәтиҗәләренә ирешү шарты буларак уку һәм дәрестән тыш эшчәнлекне интеграциялау темасы буенча эшли. Уңышлары да бар. Шул хакта алдагы репортажда. Мөслим гимназиясында 492 укучы белем һәм тәрбия ала. Авыллардан 105 укучы килеп укый. Аларга 44 укытучы белем һәм тәрбия бирә. Аларның 28 югары, 14 беренче категориягә ия. Коллектив один из самых творчески работающих коллективов. И учителя, работающие в нашей школе, они делают все, чтобы развить в наших учащихся все их творческие способности. Һәр бала инде ул безнең шәхес, аңа һәрберсенә индивидуаль якын килеп эшләгәндә генә укытучы уңышка ирешә ала, аның сәләтен үстерә, балаларыбыз тагын да акыллырак, тәрбиялерәк була. Укытучыларның да, укучыларның да җиңүләре күп. Республика һәм төбәкара фән олимпиадаларында 7 укучы югары нәтиҗәләр белән кайткан. Олимпиадаларда 6-9 фәннән җиңүче һәм призер булган укучыларга гимназияның алтын запасы исемле дәрәҗә бирелгән. Минем кызым Мөслим гимназиясында укый, 9 класста, А классында укуыннан да, укытуларына канагать, барсы да яхшы, ошаулар, барсы да рәхмәт алар, әйбәт укыталар. Бүгенге көндә безнең оныгыбыз Әмин Гәрәев беренче А классында укый. Укытучысы Гумерова Алсура Уйловна. Мәктәптә укуыннан без бик канагать. Беренче класс укучысы инде ул җыелып бетмәй, шуның өчен аның җитмәгән җирләрен гафу итәргә кирәктер.
Гимназияда тәрбия сәгатьләре тормыш дәресләре программасы нигезендә алып барыла. Тәрбия юнәлешендә әтиләр советы, әбиләр советы эшли. Мөслим ишканнары муниципаль проекты да уңышлы тормышка ашырыла. Гимназия укучыларының белемгә омтылышы югары. Алар социаль проектларда да теләп катнашалар. Чөнки андый проектлар укучыларны мөстәкыйль фикер йөртергә өйрәтә, кызыксынуларын да арттыра. Мондый чараларда катнашкан балалар социаль тирәлектә дә үзләрен иркен хис итәләр. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Җирлегебездә яшәүче халыкларның милли бәйрәмнәрен билгеләп үтүгә зур игътибар бирелә. Бу көннәрдә мәгариф учрежденияларында, мәдәният йортларында Нәүрүз бәйрәме үтте. Безнең иҗат төркеме Мөслим урта мәктәбендә узган бәйрәмне тамаша кылды. Нәүрүз фарсычадан тәрҗемә иткәндә яңа көн дигәнне аңлата. Ул төрки телле халыкларның борынгыдан килгән яраткан бәйрәме. Нәүрүз 21 мартка көн белән төн тигезләшкән көнгә туры килә. Гадәттә аны атна 10 көн дәвамында билгеләп үткәннәр. Минем ике бала да шу Тукай мәктәбендә укый. Кызым 6нчы класста, малаем 1нче класста. Менә бүген тәмне иттереп, кайнар тукмаклар пешереп килдем бәйрәмгә. Бәйрәм бик күңелле. Үзебезнең китапханә хезмәткәрләренә зур рәхмәт. Тизрәк инде шушы суыклар китеп, матур язлар җитсен инде, балалар бик шакыралар, бик телиләр. Нәүрүзне аеруча балалар ярата, чөнки бәйрәмдә күңелле уеннарга, көч һәм җитезлек таләп итүче ярышларга зур урын бирелә. Мөслим урта мәктәбе коллективы Нәүрүзне Туган як музее һәм район үзәк китапханәсе хезмәткәрләре белән берлектә үткәрде. Мәктәпнең башлангыч класс укучылары кызыклы уеннарда катнашты, саф һавада рәхәтләнеп күңел ачты, уен бәйгеләрдә катнашучыларга көч биреп торды. Без капчыкта сикердек. Безгә нык ошады. Без классыбыз белән капчыкта сикердек. Беренче урын алдык. Бәйрәм ошыймсың сезгә балалар? Мондый бәйрәмләрнең ел саен планомасы нык әйбәт булды. Аннары кыймаклар белән чәй эчәчәкбез. Нык тәмле. Ахырдан Нәүрүзбикә белән Кыш бабай канат тартышып, бер-берсенең көчен сынады. Балалар исә яз килүен тели-тели Нәүрүзбикәгә көч бирде. Кыш бабай көчсезлеген белдереп, патшалык итүне яз кызына тапшырды. Бәйрәм табын артында дәвам итте. Балалар кайнар кыймак белән бергәләшеп чәй эчте. Кызым шушы мәктәптә 2нче классында укый. Укуга бик ошый. Мәктәбебез белән бик канәгать, безгә бик ошый. Менә бүген шундый күркәм бәйрәм оештырдылар. Менә без бераз өстәл әзерләдек. Чәй эчәргә кыймаклар пешердек, әтиләр белән барысын да әзерләдек. Мондый бәйрәмнәр еш булсын дия. Борынгылар фикеренчә, Нәүрүзне шат күңел һәм мул табын белән каршы алсаң, ул ел дәвамында муллык һәм уңыш китерәчәк. Әлфинур Нугманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Узган атнада паспорт тапшыру тантанасы үтте. Әлеге чара Кырымның Россиягә кайтарылуына багышлап оештырылды. Бу көнне 14 яше тулган райондашларыбыз шәхес булуларын раслаучы документлар алды. Кеше тормышында мөһим вакыйгалар шактый булса да, паспорт алу аеруча истә кала торгандыр. Чөнки нәкъ шул мизгелдән син үзеңне тулы хокуклы Россия гражданины итеп хис итә башлыйсың. 19 март көнне 14 яше тулган үсмерләр тантаналы рәвештә паспортлар алды. Чарада балаларның әти-әниләре, классташлары да катнашты. Biz özümüz Taşlı'dan geldik. Bizden birinci balağız, kızımız pasport ala. Anam içinde, özümüz içinde bu bir dokunma gününde. Şakırlar için bir zor rahmet. 21 fevralda men tuğan kun buldu. 14 yaş toldu. Ham pasportni ko'pdan kutdim. Ham saqlab qo'yacakman. Паспорт алу улы тормышка беренче җитди адым. Кулларына алган документка сакчыл карарга кирәклеген кисәтеп, балаларны истәлекле мизгелләре белән паспорт виза бүлеге җитәкчесе Роза Маракина, районның иҗтимагый совет рәисе Рушат Султанов котлады. Һәр баланың күңелендә тизрәк үсәсе килү теләге бар. Кыз баламы, ир баламы, менә бүген безнең бер төркем мөслимле райондашларыбызның бу теләге тормышка аша. Алар инде бүген зур балалар, чөнки бүген кулларналар Россия гражданы дигән паспорт алалар. Паспорт алу ул бик мөһим вакыйга, чөнки инде син шушы зур илебезнең тулы хокуклы гражданины буласың. Әлбәттә, паспорт алу шулай әле зур җаваплылык һәм бурычлар да яки. Шуңа күрә бүген паспорт алган балаларыбыз киләчәктә мөслимебезнең дә, илебезнең дә шын лаеклы гражданнары булыр дигән өметтә калабыз. Паспорт тапшырабыз укучыларга. Ул шундый тантаналы вакыйга икәнен һәрберебез беләбез инде. Шуңа күрә без һәрбер укучыга бары тик уңышлар гына юлдаш булсын дигән теләп калабыз.
Бердәм Россия партиясының Мөслим бүлеге җитәкчесе Фәридә Гайнетдинова оқучыларга паспорт тышлыклары, буклетлар бүләк итте. Йөзләреннән сабыйлык чалымнарда китмәгән балалар бу көнне Россия Федерациясының тулы хокуклы гражданнары булдылар. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Рима Абзалова сезнең белән саубуллашам. Исән-имин буласыз. «27 марта в 13 часов по московскому времени в прямом эфире будут названы имена лауреатов окружного фестиваля детских и молодежных театральных коллективов «Театральное Приволжье». Победители в номинациях «Лучший молодежный спектакль», «Лучший детский спектакль», «Лучшая режиссерская работа», «Лучший актер и актриса» будут определены по итогам экспертного голосования членов жюри из 14 регионов округа. Смотрите видеоверсии 28 лучших спектаклей в Приволжском федеральном округе на сайте фестиваля театральное-приволжье.рф. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе яңа бәйге игълан итә. Татар телендәге элмә такталардагы хаталар күңелегезгә тияме? Ана телебез өчен борчыласызмы? Хаталарны бергәләп төзәтик. Хаталы такталарны фотога төшереп, халык контроль электрон хезмәте аша юллагыз. Иң күп фотоматериал җибәргән 10 кешене кыйммәтле бүләкләр көтә. Бәйге быелның 1 февраленнән башланып 1 сентябрьдә төгәлләнәчәк. 0+. Гадәттән тыш хәл барлыкка килгәндә 112 номерын җыярга кирәк. Янгын, юл һәлакәте, газ исе чыкса, хукук бузулар, милләтара яисә динара низаклар туса, тормыш һәм сәламәтлеккә куркыныч янаса, 112 номеры буенча ярдәм чакыру баланста акча калмаганда да, эленте начар булганда да мөмкин. Тормышыгыз имин булсын. Күктән йолдыз вәгъдә итте бу урамнар. Син бәхетле елма дип юаттылар. Беймәле җып-җимайга кулым сузып тотармын да, аннары югалтырлар. Хыяллар буш, барда әфәт, барда ялган. Таңда атмый башка, кояш янган. Кабат бейм җып-җимайга карап. Детские удерживающие устройства. Есть взрослые, которые до сих пор сомневаются в их эффективности при спасении маленьких пассажиров. Посмотрите на эти кадры. Будут ли они готовы представить своих детей на месте непристегнутых манекенов? Этими испытаниями доказано, что обычные детские кресла могут снизить смертность среди маленьких пассажиров на 54%, риск получения телесных повреждений на 76%, а тяжелых травм на 92%. При резком торможении или ударе на скорости 50 км в час вес малыша увеличится в 30 раз. Ребенка весом в 10 кг в момент ДТП удержать руками будет просто невозможно. Нередки случаи, когда взрослые давят ребенка весом своего тела. В большинстве случаев детское удерживающее устройство спасает малыша при боковых ударах. Оно эффективно при экстренном торможении и резком маневре. Подушка, штатный ремень безопасности и даже адаптер не смогут защитить любимые чада лучше, чем автокресло. Почему дети продолжают погибать в салоне автомобилей? На что сэкономили их родители? Задумайтесь, прежде чем отправляться в путь с ребенком без детского удерживающего устройства.
Казанский федеральный университет совместно с комиссией при президенте Республики Татарстан по вопросам сохранения и развития татарского языка проводит бесплатные курсы татарского языка для всех желающих. Курсы будут проходить в Казани, Елабуге и Набережных Челнах с февраля по май 2021 года. Более подробную информацию можно получить на сайте Казанского федерального университета. 0+.